Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Бүгеннән республика мәктәпләре электрон белем бирүнең яңартылган системасы Мәскәү электрон мәктәбе базасын кулланып эшли башлый. Аның үзенчәлекләре нәрсәдә? Күренекле шәхесләребезне барлау саваплы гамәл. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә һәм безнең Мирас журналы редакциясе оештырган түгәрәк өстәлдә әнә шул хакта фикер алыштылар. Республика күләм Илһам чишмәсе дип исемләнгән җыр бәйгесе дәвам итә. Ул мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакировның иҗатын таныту, яшь буынны халык традицияләренә җәлеп итү максатыннан оештырыла. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Озын салкын яллардан соң бу атнада республикада бераз җылыта дип фаразлый синоптиклар. Көндез һава температурасы 16 градус салкын, бераз кар яуы ихтимал. Җил көньяк-көнбатыштан магнит кыры тыныч. Юлларда урыны белән көчле бозлавык саклана. Игътибарлы һәм сак булыгыз. Шулай ук 1 гыйнвардан башкалабыз Казанда көн озынлыгы 13 минутка артты. Димәк, көн саен яктылык иртәрәк төшә һәм көн соңрак караңгылана башлый. Яңа ел бәйрәмнәрендә Татарстан халкы 8 гыйнварга кадәр ял итте. Бүген 9 гыйнвар беренче эш көне. Балаларның кышкы каникулда тәмамланып, мәктәпләрдә укулар башланды. Бүгеннән республика мәктәпләре электрон белем бирүнең яңартылган системасы Мәскәү электрон мәктәбе базасын кулланып эшли башлый. Бу турыда Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгында хәбәр иттеләр. Яңартылган система укытучыларның эшен гадиләштерергә һәм кәгазьдәге документлар әйләнешеннән китергә мөмкинлек бирер дип көтелә. Башка темаларга. Республикабыздан даими рәвештә махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм җибәрелеп тора. Бу эшкә төрле район авыллар да бик актив кушылды. Волонтерлар хезмәте дә бәяләп бетергесез. Әйтик, Менделеев районында ризык әзерләп җибәрү, шәмнәр, маскировка шелтәрләре уру өчен төрле майданчыклар булдырылган. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүнең игелекле эшләре турында алдагы язмада. Әлеге хатын-кызларны бер зур эш берләштерә. Эштән соң махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре бергә җыелышып токмаш кисә. Эш барышында үзара сөйләшеп тә алалар. Улары сау-сәламәт кайтсын өчен дуга да кылалар. Хәзерге вакытта Менделеевта токмаш кисү буенча 7 урын бар. Любовь Николаевна махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен токмаш кисә. Һәм барлык тәмтем продукциясын гуманитар ярдәм буларак ватан сагында торучыларга җибәрә. Здесь куриная грудка на суп, здесь морковка сушеная, здесь капуста. Токмаш кисүдән тыш биредә ханымнар печенье пешерү белән мәшгуль. Тагында тәмлерәк булсын өчен төрле тәмлеткечләр истә пешерәләр. Менделеев районы халкы ватан сакчылары өчен төрле яклап булышырга тырыша. Мәсәлән, Эльвира Плеханова кызы һәм улы белән гигиена өчен махсус сөлгеләр ясыйлар. Шулай ук әлеге районда без бергә дип исемләнгән берләшмә дә бар. Җитәкчесе Марина Глебова. Биредә махсус шелтәрләр бәйлиләр, гуманитар ярдәм җыялар. Мы собираем им посылки с необходимой, необходимый минимальный какой-то набор. Биредә ханымнар шелтәрләр бәйләү белән мәшгуль. Кыска гына вакыт эчендә якынча 500-дән артык шелтәр әзерләнгән. Яңа ел уңаеннан балалар бакчасына йөрүчеләр әтиләренә хатлар да язып җибәргән. Барлыгы 50 миллион сумлык гуманитар ярдәм күрсәтелгән. 5 машина һәм йөк йөртүче машина ярдәмгә килә. Ел азагында махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен 5 тоннадан артык гуманитар ярдәм җибәрелгән иде. Туда входят и продукты питания. Без һәр ватан сакчысы өчен шәхси гуманитар ярдәмне җибәрәбез. Беренче чиратта булар кием салым, азык-төлек һәм төзелеш материаллары. Хәзерге вакытта гыйнвар һәм февраль ае өчен гуманитар ярдәм җыела. Динә Әшмәдинова, Диана Васылова, Татарстан яңалыклары, Менделеев районы. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Күренекле шәхесләребезне барлау саваплы гамәл. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә һәм безнең Мирас журналы редакциясе оештырган түгәрәк өстәлдә сүз нәкъ шул хакта барды. Тарихи мирасыбызны барлауга багышланган чарадан Мөршидә Җихан репортажы.
Бар мени бездә гомумән чын кеше кадерен белү дип изгәләнгән 112 ел элек Габдулла Тукай. Гади, әмма бик тирән мәгънәле сорауга җавап бирү өчен яңа заман җәмгыятенә гасырдан артык вакыт кирәк булды. Әлеге түгәрәк өстәл янына да чын кеше кадерен белергә омтылучылар чакырылган. Безнең мәдрәсә ул фақат теге бер юнәлештә генә барырга эшләргә генә тиеш түгел, ул үзенең кулачлыгы белән күп юнәлешне алырга. Әйтик, мәсәлән, менә без бүген җыела торган сәбәбебез ул да булса, шәхесләрне барлау. Кызганычка каршы без күбесен оныттык, югалттык. Менә аларның эзләрен яңарту буенча инде без мәдрәсә 1998 елдан бирле бу эшне алып бара. Бу галимнәребезне булсын, шул ук вакытта хәзрәтләребезне, устазларыбызны, аларның хезмәтләрен өйрәнү белән шул ук вакытта аларның каберләрен барлауда инде без шушы юнәлешне алып барабыз. Татар мәгърифәтчелегенә зур өлеш кертеп калдырган олуг дин галимнәре үзеннән үзе барлыкка килмәгән. Аларның гыйлем һәм тәрбия нигезе мәдрәсә. Хәзерге вакытта менә безне алмаштыра алырлык яңа буынны әзерлиләр. Дин галимнәрен, тел осталарын иншаалла. Чөнки бер сүзне былай да әйтергә мөмкин, тегеләй дә әйтергә мөмкин. Бер сүз белән кешене торгызырга да мөмкин, юкка да чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә бит Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, кешене матур сүзләр белән, хикмәт белән аларны дингә өндәгез диде. Яшь буынны шул исәптән шәкертләрне дә шәхесләр үрнәгендә тәрбияләү иң үтемлесе. Бүгенге көн шәхесләре рәтенә иң беренче чиратта Бөтендөнья татар конгрессының беренче рәисе Индус Тахировны кертәм дип белдерде Данис Шакиров. Өстәвенә Бөтендөнья татар конгрессының милли шура утырышы барышында 2024 елны татар дөньясы өчен шәхесләр елы дип игълан итәргә тәкъдим ителде. Шәхесләрне барлау чарасы конференция калыбында үткәрелүе дә киң җәмәгатьчелеккә танылмаган дин галимнәре, химаячеләр турында тәфсилле мәгълүмат җиткерү мөмкинлеге. Шуларның аеруча игътибарга лаеклысы Казаковлар нәселе. Алар инде заманында бигрәк тә Мөхәммәтҗан Казаков дигән безнең мәгълүм шәхсебез Тинчурин урамы белән Татарстан урамы шатында шул тирәдә зур мәчет салдырган була. Анда безнең башлап йөри, шулай ук кыйблаларын күрсәтеп мәчетнең ачылышында Шиһабетдин Мәрҗани үзе. Күләгәдә калган шәхесләребезне таныту гаммәви вә гамәли чаралар аша чинга ашырыла. Сүз дә юк, дәүләт дәрәҗәсендә эзлекле эш алып барганда ул тагын да нәтиҗәлерәк була. Әмма еш кына этәргеч биреп башлап йөрүче кирәк. Килгәчтә мәдрәсәне карап чыктым. Шул кадәр сөенеп, Ильяс хәзрәтендә ул безнең шундый тыйнак, тырыш, бөтен җирдә дә ул катнаша, үзенең тыйнаклыгы белән, үзенең гыйлемлеге белән аерым бер урын алып тора дин дөньясында. Тарихи чыганаклардан билгеле булганча, Казанда дин һәм фән бергә үрелеп барган. 1803 елда Коръәннең беренче тиражы басылу уңаеннан Казан Федераль университетының төп бинасы ишек алдында хөкүмәт дәрәҗәсендә истәлек тактасы ачылды. Һәйкәлләр, мемориаль такталар кую ул яктан соңгы елларда бик зур эш алып барыла. Менә быел гына әле без Мәдәният министрлыгы тарафыннан, хөкүмәт тарафыннан, Татарстан Республикасы рәисе тарафыннан 23 елда 20-дән артык шәхескә, танылган шәхескә мемориаль такталар куелды. Тарих белгече Айрат Фәйзрахманов үз чыгышында иске татар бистәсенең Тәрҗемановлар, Әмирхановлар, Якуповлар һәм башка татар халкының үрнәк шәхесләре исемнәре белән бәйле булуын бәян итте. Шулай ук мәдрәсә шәкертләре Әхмәт Хади һәм Садретдин Максудилар, Габделнасир Курсави исемнәре белән бәйле эшчәнлек белән танышты. Ул бит әле сөйләшеп кенә калу дигән нәрсә түгел, балалар тәрбияләнә, шәкертләр. Менә алар күреп үсә. Хәзер бит алар җәмгыятькә чыгалар, имамнар, муллалар булалар иншалла. Әмма ләкин алар менә шушы галимнәрдән алган гыйлемне халыкка җиткерәчәкләр. Татарда да гыйрфан уты кабынганны күрсәтергә күтәрелгән төтен кеше. Кирәк булса әйтеп бирәм. Ул Шәп хәзрәт. Тулган ай күк балкып чыккан Шиһаб хәзрәт. Күренекле шәхесләребезне барлау саваплы гамәл дип аталган җанлы сөйләшүләргә әлеге мәдрәсәне тамамлаган татар иҗтимагый хәрәкәтен әйдәп баручылар да чакырыла. 4 ел укыдым, гыйлем алдык менә монда, Аллаһка шөкер. Бергәләп эшлибез. Хәзер бездә инде менә күптән тегелгән тоже Ильяс хәзерләр килеп киттеләр иде, бөтен укучылары белән зур бәйрәм ясап киттеләр.
Түгәрәк өстәл нәтиҗәләре буенча резолюция кабул ителде. Анда Казан шәһәре яңа бистә зиратына мемориаль статус бирү һәм аны дәүләт саклавына алу, шулай ук фәнни дини искә алу чаралары оештыру буенча тәкъдимнәр бар. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстанда республика күләм Илһам чишмәсе дип исемләнгән җыр бәйгесе дәвам итә. Быел ул 4нче тапкыр үтә. Мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакировның иҗатын таныту, аның исемен мәңгеләштерү, яшь буынны тәрбияләү һәм халык традицияләренә җәлеп итү максатыннан оештырылган әлеге бәйгедә катнашучылар саны да елдан-ел арта бара. Быелгы бәйгенең үзенчәлекләре турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә Илһам чишмәсе исемендәге Төбәкара җыр бәйгесенең оештыру комитеты әгъзасы Иганәче Миләүшә Гамирова һәм Сорман районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Индира Сәхипова таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Хәерле көннәр. Менә без бүген сезнең белән Илһам чишмәсе дигән гаятә матур исемле конкурс турында сөйләшәбез. Кайчаннан бирле үткәрелә ул һәм хәзерге вакытта нинди этапта? Рөхсәт итсәгез, мин әйтеп китим, чөнки бу бәйге безнең үткәреләчәк төп өлеше Сорман районында. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең Сорман районы Яңа Бүләк дигән авылда туган Илһам Шакиров. Шушы бәйге быел 4нче тапкыр үтә бездә. Ләкин ул 2 этапта үтә. Аның беренчесе безнең Казанда үтә. Миләүшәләр үткәрәләр монда онлайн өлештә. Инде икенчесен гала концертны Сорманда үткәрәбез. Нинди максаттан булдырылды бу конкурс? Төп максаты Илһам Шакировның иҗаты белән тирәнрәк таныштыру балаларны, яшь буында шундый хисләр уятырга теләдек инде, үзебезнең шәхесләрне белсеннәр дип. Һәрбер районда үзенең шәхесе була бит. Менә без үзебезнең районыбызның шәхесе белән бик горурланабыз. Һәм инде бүтән төбәкләрдә дә яшь буын белсен дип тырышабыз инде. Аның җырларын җырласыннар, җырлары үлмәсен дип. Шул максат, төп максат. Кеше яши бит ул, менә шулай иҗатын мәңгеләштерсәң. Сез шундый шәхесләрнең данын яклап яшәгән өчен шушы районның да даны күтәрелә бит инде, яме. Ул бит төбәкара. Анда катнашучылар, димәк, күп. Әлбәттә. Былтыр 200ләп гариза килгән безгә. Без инде аны былтыр беренче тапкыр шундый федераль уровеньна чыгарга тырыштык. Безгә инде менә аны чыгарга шушындай мөмкинлекләр тудыра безгә конгресс, бөтен дөнья конгресс, Татар конгрессы оешмасы. Һәм инде менә без бик тыгыз элемтәдә эшлибез үзебезнең Сорман муниципаль район башлык рәисе белән. Һәм инде ярдәмчеләре белән алар безгә бик нык ярдәм итәләр. Бу бәйгене үткәрергә шулай ук региональ Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Раисовна. Ул да безгә булыша. Менә шулай бердәмләшеп, бергә без шушы бәйгене оештырдык инде. Иң сөенече шул яшьләр тартыла, чөнки анда безнең ялгыз вокал номинациясе бара бит инде, анда татар халык җырларын башкарга тиеш алар Илһам ага Шакировның репертуарыннан һәм инде татар шигырьләренә автор башкаручылар, анда композиторлар, шагыйрәләр, автор башкаручылар җырлар бар бит. Менә шулар җырларыннан да 2 бала 2 җыр белән катнашырга тиеш. Шунысы сөенечле, менә яшьләр барбыр да тартыла. Анда яшьләрне катнашмый бит инде, әйтеп киткәнчә. 6 яшьтән 21 яшькә хәтле яшьләр катнашалар. Аларга нинди критерийлар куела? Нинди шартлар? Конкурс булгачтан бит инде нинди шартларга җавап бирергә тиешсең, ниндидер таләпләр куелган булырга тиеш, димәк, әйеме? Менә шулай әйтеп киткәнчә 2 номинация, 2 җырларга тиеш бит инде алар, татар халык җырлары. Ә без белгәнебезчә Илһам ага Шакиров бит ул күп кенә җырларны үзе язган, ләкин ул аларны татар халык җырлары дип билгеләгән. Менә инде икенчесе аларның киемнәре шулай ук милли булырга тиеш. Үзләрен ничек тоталар сәхнәдә, милли киемнәрдән булырга тиешләр инде. Туры килергә тиеш. Эмоциональ фоннарында бөтенесенә игътибар итәбез инде без аларны сайлап алганда. Һәм безнең тәҗрибәле жюри белән сайлыйбыз бит инде. Безнең менә быел да 15 январьда үтә беренче этабы. Анда безнең Зөһрә Сахабиева катнашачак, Зөһрә Шарифуллина, Азат белән Алина Каримовлар катнашачаклар. Инде гала концерт әйтеп киткәнчә 16 февральдә Сорман
Авылында үтәчәк, Сарман Үзендә районы. үтәчәк. Бик матур була безнең анда концертыбыз, гала концерт итеп оештырабыз без аны. Алып баручылар чакырабыз. Шундый матур безнең сценарий язылачак. Безнең сценарийның авторы һәм режиссеры Алмаз Нургалиев. Былтыр бик шундый тематически булган безнең шул өлешләрдә Илһам Шакировның бөтен яшь чагындагы бөтен ижады юлын күрсәттеләр. Балалар башта шуның белән таныштылар. Әйбәт булды инде, бик яхшы оештырдык дип әйтсәк тә була инде, мактану булмасын инде. Тагын да яхшырак, тагын да камилрәк, камиллекнең бит шиге юк, әйеме? Быелгы конкурсыгызда шулай нәтиҗәле, матур булсын. Рәхмәт әйтеп калгас киләм, журнал оештыручыларга барысына да. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 2024 елның 1 аенда Татарстан районнарында һәм Казан шәһәрендә нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры экскурсияга чакыра. Катнашучылар театрның бай тарихы һәм бик драматург, талантлы артист, күренекле режиссер, татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Гали улы Тинчуринның тормыш юлы иҗаты белән якынрак таныштыра. Экскурсия барышында тегү цехы хезмәткәрләре үз һөнәрләренең серләре белән уртаклашачак. Кәрим Тинчурин театрында алай түгел булай ул спектакле. Җырлы биюле әлеге комедия Туфан Минуллинга хас нечкә юмор белән сугарылган. Ул кешелеклелек, яшәеш һәм мәхәббәт турында сөйли. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Жан Кисәкәем спектакле. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында Киңәш кирәк спектакле. Этна Татар дәүләт драма театрында И түрендә кем түрә яңа ел тамашасы. Яңа елда уйланган уй-фикерләр чынга ашырмы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. 14 гыйнварга кадәр Хәзинә милли сәнгать галереясында Харис Абдрахман улы Якупов һәм аның укучылары эшчәнлеген чагылдырган күргәзмәгә чакырабыз. Биредә Фәрит Якупов, Зөфәр Гыймаев рәсемнәрен күрергә мөмкин. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рәссамы Лулинның Урманның икенче ягы исемле күргәзмәсе дәвам итә. Рәссам табигать аша кешенең караңгы ичке дөньясын чагылдыра. Бу атнага мәдәният дөньясыннан кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Гыйнвар айы күренекле шәхесләргә бай ай. Гомумән, халкыбызга күп кенә данлыклы, дөнья күләм танылган кешеләрне бүләк иткән ай. Алар арасында татар әдәбияты классигы, шагыйрь, драматург Хади Такташ, Татарстанның халык шагыйрьләре Илдар Юзеев, Аяз Гыйләҗев, биек татар галиме Шихабетдин Мәрҗани. Әтиздән, ягъни 15 гыйнварда халкыбызның мәшһүр яраткан җырчысы Әлфия Авзалова туган. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифәнең чираттагысы да нәкъ менә аңа багышлана. Әлфия Авзалованың иҗаты һәм тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Халкыбызның мәшһүр җырчысы Әлфия Авзалова 1933 елның 15 гыйнварында Башкортстан АССРның Калтасы районы Яңа Кабан авылында колхозчы гаиләсендә дөньяга килә. Аңа нибары 5 яшь тулгач, әнисе Миңямал 26 яшендә тиф авыруыннан вафат була. Әлфияне әнисенең апасы Закирә үзенә тәрбиягә ала. Туган ягына Татарстанның Актаныш районындагы Актаныш авылына алып китә. Ятим, ачлы-туклы үткән балачагында Әлфиянең бердән-бер юанышы ул да булса барлык әрнүләрен бушатып җырлау. Талантлы кыз үсә төшкәч районнардагы агитбригада составында концертлар куеп йөри. Актаныштагы баянчы Мәрзия Юнусова аны вокалга өйрәтә. Киң диапазонлы бәрхет альт тавышлы Әлфиянең җырлавы тамашачы күңеленә хуш килә.
Аны 1951 елда Казанда ТССРның җыр һәм бию ансамбле солисты итеп эшкә алалар. Халык җырлары традицияләренә заманча эстрада үзенчәлекләрен кушып, милли аһәңле итеп ихлас җырлау Әлфия Авзалованың башкару стиле булып тора. 1957 елдан ул Татар филармониясе артисткасы. Гомеренең 55 елын җырчы ханым биредә хезмәт итә. Нотага, вокал серләренә аны филармониянең сәнгать җитәкчесе Раиса Волкова өйрәтә. Халык җырлары белән бер рәттән ул Салих Сәйдәшев, Мансур Музафаров, Александр Ключарев, Рөстәм Яхин, Сара Садыйкова һәм башка композиторларның әсәрләрен башкара. Аның репертуарына 14 телдә башкарылган 500-дән артык җыр керә. Әлфия Авзалова Казан утлары инструменталь ансамбле белән берлектә үзенең концерт группасын оештыра һәм озак еллар Советлар Союзы буйлап гастрольләрдә йөри. Урта Азиядә, Балтык буе илләрендә була. Радио, телевидениедә чыгышлар ясый. 1961 елда Мәскәүдә үткәрелгән эстрада артистларының бөтен Россия конкурсында җиңү яулый. Ул ТССРның халык, РСФСРның атказанган артисткасы исемнәренә лаек була. Туган туфрак, бер шатланам, бер моңланам концерт программалары өчен аңа 1992 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге бирелә. Шулай ук ул хезмәт кызыл байрагы, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары белән бүләкләнә. 2002 елда Бауман урамында нигезләнгән Татар йолдызлары аллеясында беренчеләрдән булып аның йолдызы уела. 1995 елда җырчының «Үзем турында» дип исемләнгән автобиографик китабы дөнья күрә. 2009 елда язучы Рабит Батулла сценарии буенча «Моң патшабикәсе» дип аталган документаль фильм төшерелә. Әлфия Авзалова 2017 елның 15 июнендә Казанда вафат була. Яңа Татар бистәсе зиратында җирләнә. Туган ягы Актанышта 2018 елда аның музее нигезләнә. 2020 елда һәйкәле ачыла. Казанның Салават күпере комплексында яңа төзелгән урамга аның исеме бирелә. Актаныштагы бер урам аның исемен йөртә. 2018 елда Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурс оештырыла. Җырчының иҗатын саклау фонды төзелә, кызлары Гүзәл һәм Зөлфия әниләренең исемен мәңгеләштерүгә зур өлеш кертәләр. Үзеннән соң Әлфия Авзалова җыр сәнгатендә улы хәзинә калдырды. Исән чагында ук инде легендага әверелде. Хезмәттәшләре аның башкалар белми торган сихре, сире бар иде диләр. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев үзенең данлыклы якташы турында Әлфия җырның тәмен, кадерен белеп, моңа түгелмәслек итеп, үз йөрәге аша җиткерә ала иде. Әлфиянең гомере җырлап узган гомер дип билгеләп үтте. Чыгарылышыбызны Әлфия Авзалованың яшь башкаручыларга юлланган васыяте белән тәмамлыйсы килә. Файдасыз җырлар җырламасын иде яшьләр. Җырчы файдалы җыр җырласа, халкы күңелендә мәңге калыр, җырларында калыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн Эльза. Бүгенге программада ниләр була? Кунаклар килү көтеләме? Хәерле көн, исәнмесез. Татар киносы шикләрне киңәйтә. Үткән елга матур нәтиҗә булып, республикабыз вәкилләр Үзбәкстанда узган татар киносы көннәрендә булып кайтканнар иде. Бирдә яшәүче милләттәшләребездә татар киносы нинди тәэсир калдырган? Менә бу турыда без студиябызның кунагы, Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева белән бүген сөйләшербез. Инде берничә минуттан Хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.